Кешке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Иминлек максатыннан белем бирү учреждениеләрен тимер рәшәткәләр белән уратып алалар. Балалардан башка, әти-әниләрдән башка, укытучылардан башка икенче ят кешеләр кергә тиеш түгел. Яңа эшләнгән рәшәткәләрнең ни дәрәҗәдә ышанычлы булуын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Заманча шартларда финанс белем дәрәҗәсен арттыру. Финанс сорауларда мин дә ничек дип әйтәм, әзрәк йөзеп йөрим, миңа да ул мәгълүмат бик кирәкле, бик кызыклы була кайбер вакытта. Цифрлы иминлекне сакларга ярдәм итү чарасын Әдилә Закирова да күреп кайтты. Җилдән җитез атларга мәдхия җырлап. Үзенең тамырын онытмас өчен, татарда атта туган, атта яши икәнен шуны онытмас өчен менә шундый фикер керде. Татар атларына багышланган күргәзмәдә Инзилә Хөсәйнова да булып кайтты. Бүген Россия нефть тармагының иң абруйлы шәхесләренең берсе якташыбыз Равил Магановны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсиме Әлмәтнең Мәдәният сарае каршындагы мәйданда узды. Лукойл җәмгыятенең директорлар советы рәисенең үлеме турында кичә билгеле була. Равил Өлфәт улының 67 яшьтә гомере өзелә. Мәрхүмнең гаиләсе һәм якыннарына республика җитәкчелеге исеменнән кайгы уртаклашу сүзләрен Фәрид Мөхәммәтшин җиткерде. Ул җитәкченең тырыш, көчле холыклы, максатчан, туган җирен яратучы булуын билгеләп үтте. Әлегә оешмагына түгел, бөтен Россиянең нефть тармагы үсешенә зур өлеш керткән шәхес булуын ассызыклады. Хушлашырга Лукойлның беренче вице-президенты Озат Шамсуаров һәм башка хезмәткәрләре кайткан иде. Равил Маганов Әлмәттә туа. Мәскәүнең нефть институтын тәмамлаганнан соң хезмәт юлын 21 яшендә гади бураулаучы булып башлый. 1993 елда Лукойлга вице-президент булып килә. 2020 елдан директорлар советы рәисе. Әтисе Өлфәт Татарстан геофизикасына нигез салучыларның берсе була. Әнисе Ноил Маганов Татнефтьнең генераль директоры. Якташыбыз Әлмәтнең мөселман зиратында җирләнде. Мөхтәрәм җәмәгать, Равил Өлфәт улының якты истәлеге күңелләрдә мәңге сакланыр. Хуш, Равил Өлфәтович. Авыр туфрагың җиңел булсын, хөрмәтле дустыбыз. Мы будем помнить тебя как замечательного друга, профессионала, коллегу, советчика и любящего свою родину, нефтяную профессию, друзей и коллег. Прощай, Равиль Ульфатович. Чыгарылышыбызны башка темалар белән дәвам итәбез. Көзнең беренче айы безнең тормышка сизелерлек үзгәрешләр алып килде. Аларның кайберләре кануннар белән бәйле, башка төр яңалыклар да бар. Әйтик, укучыларга дәрестә кесә телефоннарыннан куллануны тыйдылар. Моннан тыш, укытучыларның мәктәпкә эше кими. Кайбер россиялеләрнең исә пенсиясе артачак. Машина йөртергә өйрәтү буенча яңа программа гамәлгә керә. Сентябрь аеннан тагын нинди үзгәрешләр көтелгәнен Илдар Сафиуллин белде. Бу уку елыннан Россия мәктәпләрендәге укытучыларның кагаз эше кимиячәк. Владимир Путин мөгаллимнәргә кирәгеннән артык документлар тутыртуны тыючы законга кул куйды. 1 сентябрьдән укучыларга мәктәпләрдә кесә телефонын куллану тыела. Мондый карарны Россиянең мәгърифәт министрлыгы кабул итте. Көзнең беренче аеннан кайбер өлкәннәрнең пенсиясе артачак. Лаеклы елда булып та эшләп май аенда вазифалардан китүчеләрнең акчасы артуы төгәл билгеле. Хәзер Россиялеләр үзләре турында тулы мәгълүмат бирмәсә, аларга ниндидер хезмәтләрне күрсәтмичә калырга тиеш түгелләр. Әйтик, телефон номерын, исем, фамилиясын, туры урынын әйтми дип, хезмәт күрсәтмәүчеләргә 50 мең сумга кадәр штраф яный. Сентябрь аеннан автомәктәпләрдә В категориясендә белем алучылар өчен яңа программа гамәлгә керә. Аның нигезендә шәһәр эчендә машинада йөрү 6 сәгатькә арта, автодромдагы дәресләр күләме 6 сәгатькә кыскара. Бойдан башлап ил халкына милекне кечкенә өлешләргә бүлү тыела. Мисал өчен фатирны бүлгәндә һәр кемгә тигән өлеш 6 квадрат метрдан да ким була алмый. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Республикада яңа уку елы башланды. Казандагы күпчелек мәктәпләр янындагы кыймаларны алыштырдылар. Бу эш ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Нәтиҗәдә 76 чакрым озынлыктагы киртә яңартылачак. Барлык эшләр республика бюджеты хисабына башкарыла. Ул балаларның иминлеген тәэмин итү өчен кирәк булган федераль закон таләпләренең берсе. Тик кайберәүләр моның белән килешми. Кыйма ясагач мәктәп мәйданы аша туры сукмактан йөреп булмый, урау юл аша барасы дип зарланалар. Казанда сукмакка туры килгән кыйманы пичкы белән кисеп алган очраклар да бар. Илдар Сафиуллин яңа кыймалар кумашаулаган казанлылар, ата-аналар, укытучылар белән дә аралашты. Элек забор булганчы,
Biz мәктәпкә шунда йөрик, туры юлдан йөрик. Шуның өчен 3 минут кына җитә иде. Казанның Гаврил фрамында яшәүче Илдус Садахов элек йөргән юлларны хәтердә яңарта. Хәзер сукмаклар чуалган, кыймалар кырылган ди. Анагын янәшәдәге 146-нчы мәктәпкә узатып кую өчен элек 3 минут җиткән. Хәзер юл озыная. Минем анагым кирергә мәктәпкә кирәк әйләнеп барырга 13 минут. Туры булса җитә 3 минут. Иминлек максатыннан Казанның белем бирү учрежденияләрен кыйма белән уратып ала башладылар. Бу федераль иминлек таләбе. Не менее 2 метров должен быть высота забора. Кыйманың биеклеге 2 метрдан да ким булмаска тиеш. Тиешле урыннарда капка, кешеләр керү өчен ишекләре булуда шарт. Булар барысы да тиешле таләпләр нигезендә эшләнә. Ул иминлек паспортында шулай кабул ителгән. Акча республика бюджетыннан бүленә. Менә бу иминлек максатыннан Казан мәктәпләре янында урнаштырылган өр-яңа киртәләрнең берсе, аның биеклеге 2 метр, ә инде баганасы 1 метр тирәнлектә җиргә батырылган. Игътибар итсәк, тимер решеткәләрнең аралары бик тар һәм ул буй-буй итеп эшләнгән. Аның аша сикереп тә, үрмәләп тә керү мөмкин түгел. Һәм тагы бер уңайлы ягы бар. Эчке якта уйнаучы балалар монда башларын тыгып уйный алмый. Әйткәнемчә, тимер решеткәләрнең арасы бик тар һәм ул ышанычлы. Бүгенге көндә менә шундый карта белән әтиәнләр керә, ят кешеләр юк, керә алмый. Казанның 34-нче мәктәбе беренчеләрдән булып яңа кыйма белән уратып алынган. Бирдә 800 бала белем ала, 75 мөгаллим укыта. Һәммәсенең дә электрон ачкычы бар. Кыйма тоташ булгач, күңел тыныч ди укытучылар. Кыймаларны алыштыра башладылар яз башында, май ахырында, июнь башында тәмамладылар. Хәзерге көндә мәктәпкә безнең балалар һәм әти-әниләр генә керә алалар. Контроль, видеонаблюдение. Мәктәпләрне уратып алган яңа биек кыймаларга карата халыкның фикере төрле. Күпчелеге аларның бала иминлеге өчен кирәклеген аңлый. Әлбәттә тыныч балаларыбызның куркынычсызлыгы өчен бик кирәк иде инде кыймалар. Балаларыбыз җиде бик астында дигән кебек. Аллага шөкер. Родители говорят, за забором это, конечно, неудобно для первоклассников. Киртәләр беренче сыйныфтагы балалар өчен уңайсыз, ата-аналар мәктәп эченә керә алмый. Кечкенәләрне бит кышын киендерергә дә кирәк. Баланы бит кышын урамнан ук чишендереп кертеп булмый. Вот, а так положительно, в принципе, нормально относимся. Если вся вот эта, так скажем, уж, грубо говоря, толпа окажется сейчас в фойе... Бу кадәр кеше мәктәп эченә керсә, күпкә уңайсызрак булыр иде. Ә булай укытучылары киендерә, урамга чыгара һәм кайтып китәбез. Мы спокойно пойдем домой. Белем бирү учрежденияләрендә хезмәт күрсәтүче сак оешмаларда кыймаларның иминлекне арттыруын әйтә. Жалуется то, что тяжело ходить. Кайбер кешеләр зарлана инде, янәсе урап йөрергә кыен. Минемчә 90% халык яңа кыймаларны күреп куана. Бу бит иминлек чарасы. Ел ахырына кадәр Башкалада 116 мәктәп, 144 балалар бакчасы 2 метр биеклектәге кыйма белән уратып алыначак. Аларның озынлыгы 76 чакрымга якын. Моннан тыш 153 уку йорты видео күзәтү сак хезмәте өчен пунктлар белән дә тәэмин ителәчәк. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Сентябрь җитүгә Татарстанда һава температурасы төшә башлады. Республика аша төньяктан килгән атмосфера фронтлары уза. Шуңа күрә салкынайты һәм яңгырлары явачак. Урыны белән көчле яңгыр ди синоптиклар. Атна ахырына Татарстанда һава температурасы 18 градуска калачак. Гомумән гидрометеоүзәк белгечләре әйтүенчә, быелның августта метео күзәтүләр тарихында иң эссе ай булган. Шунда ки ай буе бездә антициклоннар хакимлек иткән. Хәзер көн бераз суытса да, соңра һичшиксез әбиләр чуагы булачак. Аны ай уртасына фаразлыйлар. Бу җылы вакыт 1-2 көннән 1 айга кадәр дәвам итә ала. Безнең якларда исә гадәттә 1 атнага сузыла. Республикада 4-нче көн рәттән ковид белән авыручы 300-дан артык кеше теркәлә. Соңгы тәүлектә 393 кеше коронавирус юктырган. Аларның 128-ен хастаханәгә салганнар. Сәламәтлек саклау министрлыгында ковидка каршы прививка ясату мөһимлеген, вакцинаның җитәрлек күләмдә булуында искәртәләр. Киләсе атнадан Спутник V-ны борынга салдырырга мөмкин булачак. Татарстанда моның өчен шприцларга кидерә торган махсус җайламалар сатып алганнар. Алар ярдәмендә препаратны борын куышлыгына сиптерәчәкләр. Тик табиблар вакцинаның беренче компонентын организмга укол белән кертергә, икенчесен 3 атнадан соң борынга салдырырга киңәш итә. Коронавируска каршы препарат борын куышлыгында вирус үтеп керә алмасын өчен иммунитет булдыра.
Буа районында да коронавирус йоқтыручылар бір атна ішінде 3 тапқырға оқыртқан. Хәзіргі вақытта 84 кіші хастаханәдә дәвалана, тамақ авырту, хәлсіздәну һәм тән температурасы күтәрелү. Коронавирусның төп билгеләре шундый ди табиблар. Авыручылар күбәйсә дә, әлеге районда да вакциналаштыру ахырын бара. Ни өчен икәнен Чулпан Касыймов белде. Ерле хатынлы Фәйзехановлар коронавируска каршы вакцинаны 2нче тапкыр ясатырга килгән. Узган елда прививканы беренчеләрдән булып кадаткан булганнар. Авыру безнең кебек олыларына аяктан тиз яга, чарасын алдан күрергә кирәк диләр. Файдасы бар, күренә. Бер дә авырмадык. Бу октябрьдә үткән елны ясадык инде. После прививки нет. Прививканы җиңел кичердек, температура күтәрелмәде, хәлсезлекне тоймадык. Үзебезне начар хис иткән булсак, икенчесен ясатыргамы юкмы дип озак уйлар идек әле. Вакцина ясату пунктына килүчеләрне табиблар яхшылап тикшерә, авырган кешеләрне кире боралар. Кирәк булганда өстәмә лаборатор тикшерүләр билгеләнә. Приходит с удовольствием. Кеше килә, һәр ярты ел сайын йөрүчеләр дә бар. Хәзер бит инде халык белемле, вакцина җитәрлек. Пациент үзен начар хис итсә, прививка ясауны кичектерәбез. Буада бу ел башыннан прививканың беренче компонентын 1193 кеше кадаткан, 1838 ревакцинация үткән. Если неделю назад... Узган шимбәдә 17 авыру исәптә торса, бер атнадан соң аларның саны 55-кә җитте. Соңгы 3 көндә 2 кеше терелде, үзләренә ковид диагнозы куелды. 84 кеше хастаханәдә дәвалана. Вирус йоктыручылар артса да, әлегә ковид госпитален яңадан ачу ихтыяҗы юк ди табиблар. Хәлләре катлаулы пациентларны Казанның йогышлы авырулар хастаханәсенә җибәрәләр. Белгечләр коронавирусның яңа штаммын кеше җиңелрәк кичерә дип белдерә. Аның төп билгеләре ОРВИ белән охшаш. Бу тамак авырту, йеткерү, тән температурасы күтәрелү. Буадан Чулпан Касыймова, Сусамигулина, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы. Нәрсәгә өстенлек бирергә, социаль пакеткамы, акчагамы? Моны хәл итәр өчен федераль ташламадан файдаланучыларның бер ай вакыты бар. Бушлай дарулар алу өчен Татарстанлылар 1 октябрьгә кадәр пенсия фондына гариза язарга тиеш. Социаль пакеттан баш тартучыларга аена 1011 сум күләмендә акчалата компенсация каралган. Ләкин табиблар бу сумма яшәү өчен мөһим булган даруларга җитмәскә мөмкин ди. Әлеге очракта препаратларны үзеңә сатып алырга кирәк булачак. Бүгенге көндә Татарстанда 316 меңнән артык кешенең социаль пакеттан файдалану хокукы бар. Тик аларның 63% бу мөмкинлектән баш тарткан. Шулай да соңгы 10 елда мондый ташламаны сайлаучылар саны 10%-ка диярлек арта. Социаль пакет бәя күтәрелү сәбәпле өстәмә индексацияләнәчәк. В связи с пандемией существующей определенные дефектуры. Пандемия сәбәпле даруханәләрдә кайбер препаратлар булмаска мөмкин, аларны җитештерүчеләр дарулар белән беренче чиратта ташламалардан файдаланучыларны яисә хастаханәдә ятучыларны тәэмин итә. Шуңа да социаль пакетны сайлаучыларның кирәкле препаратны алу мөмкинлеге зуррак. Пакет в натуральном виде. 27 сабыйга бер тәрбияче Кояшлы шәһәр микрорайонында яшәүчеләр балалар бакчасындагы төркемнәрнең шыплап тулуыннан зарлана. Бу проблеманың сәбәпләре һәм аның ни өчен хәл ителмәүе турында бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан коткаручылары Түбән Новгородтан Казанга кайтты. Безнең егетләр анда урман янгыннарын сүндерергә барган иде. 2 атна дәвамында бу төбәктәге хезмәттәшләренә ярдәм иттеләр. Нәтиҗәдә авылларны, йортларны ут күздән саклап калдылар. Түбән Новгород өлкәсенә 45 янгын сүндерүче һәм 9 махсус техника җибәрелгән иде. Рөстәм Миннеханов Россия төбәкләре башлыклары рейтингында 2нче урынны алган. Беренчедә Мәскәү шәһәре мэры Сергей Собянин. Җитәкчеләрнең июль һәм август айларындагы эшчәнлек нәтиҗәсен рейтинг мәгълүмати элемтә үзәге әзерләгән. Социологлар 2 ай дәвамында төрле тармак белгечләрен сораштыра, күпләп билгеләп үткәнчә, Татарстан санкциялар һәм икътисади кыенлыклар чорында социаль бурычларын үти алган һәм чит ил товарларына алмаш табу өчен зур эш башкарган төбәк. Экспертлар Рөстәм Миннехановның төрле юнәлештәге эшчәнлеген дә исәпкә ала. Россия Дәүләт Советы президиумындагы чыгышын аерым билгеләп үтәләр. Президент анда төзелеш тармагын үстерү һәм торак коммуналь өлкәне яңарту тәкъдимнәрен җиткергән иде. Это уже происходит не первый раз. Рөстәм Миннеханов әлеге рейтингта алдынгылыкны еш яулый. Бу юлы да без аның һәм командасының эшчәнлеген югары бәяләдек. Ул Дәүләт Советының төзелеш, торак коммуналь хуҗалык һәм шәһәр мөхите комиссиясе рәисе буларак та яхшы эш күрсәтәм. Шулай ук хәзерге вазгыять белән бәйле төстә алып барылган халыкара дәрәҗәдәге хезмәте мактауга лаек. Башка илләр, республикалар белән дустана мөнәсәбәтләр урнаштыра алуы да аның абруен арттыра.
Бүгін Рөстәм Миннеханов хөкүмәт йортында Иранның нефть министры урынбасары Илкүләм нефть химиясе компаниясе генераль директоры Муртаза Шах Мирзаи белән очрашты. Аның җитәкчелегендәге Иран делегациясе Татарстанга эшлекле сәфәр белән килгән. Безнең республика өчен сезнең ил белән хезмәттәшлек бик мөһим. Бу сәфәрегез аны тагын да ныгытырга ярдәм итәр. Россия белән Иран мөнәсәбәтләрен киң җәелдерүгә юнәлтелгән уртак эшчәнлегебезне югары бәялим, диде президент. Ул ике ил җитәкчелегенең дә хезмәттәшлекне ныгытуга йөз тотуын, сәүдә һәм икътисади тармагындагы уртак проектларны тормышка ашыру буенча эш алып барылуын билгеләп үтте. Безнең республика компанияләре төрле елларда Иранда үз проектларын тормышка ашыра. Быелның июнендә Татарстан эшмәкәрләре Тегеранда булды, ә Иран делегациясе Казан саммитта катнаша. Әлеге ил компаниясе продукциясе хәләл экспода урын алды. Казан Кремлендә Иран сәнгате күргәзмәсе дә үтте. Руководители наших стран поддерживают постоянный диалог. При каждом их контакте подчеркивается обоюдный настрой на последовательное укрепление двухсторонних отношений, включая реализацию совместных проектов в торгово-экономических сферах. Россия халкы машиналарны Казакстаннан күбрәк алып кайта башлаган. 2021 елда Идел буе федераль округына 88 машина кертсәләр, быелның 7 аенда гына 2000-нән артып киткән. Бу башка илләрдән транспортны Казакстан таможнясына түбән ставка буенча кертү белән бәйле икән. Евразия икътисади берлегендә әлеге ставка югарырак. Шуңа күрә машина сатып алганда аның аермасын түләргә кирәк була. Уртача ул автомобиль бәясенең 15% тәшкил итә. Идел буе таможня идарәсенең таможня контроле бүлеге башлыгы вазифасын башкаручы Александр Приарчук искәртеп үткәнчә, транспортның документларын җентекләп тикшерергә кирәк. Шикле автомобильләр исемлеге белән федераль таможня сайтында да танышып була. Кредит рәсмиләштергәндә һәм интернет кибетләрдә товар сатып алганда ничек итеп алданмаска, телефон һәм компьютердагы мәгълүматны ничек ышанычлы сакларга, хәзер моның турында Казан метросында да белеп була. Җирасты юлында финанс белеме дип аталган поезд йөри башлады. Ул авиатөзелеш тукталышыннан именлеккә кадәр бара. Метрода финанс белемне ни рәвешле бирәләр соң? Моны Әдилә Закирова күреп кайтты. Безнең заманда белем арттыруның ысуллары төрле була. Кемдер китап, интернет чыганаклардан кулланса, кемдер менә шулай метрода йөреп үзенә яңа белем исти ала. Ачык төстәге плакатлар вагонга керүгә күзенә җәлеп итә. Кредит тарихындагы хаталардан ничек котылырга, нинди юл белән гаджетларны мошенниклардан сакларга, интернеттан товар сатып алганда ничек итеп алданмаска, бер тукталыштан икенчесенә барып җиткәнче шушы сорауларга җавап табарга була. Вагоннардагы финанс белем плакатларында QR-кодлар да бар. Алар аша Россия банкының рәсми порталына кирип өстәмә мәгълүмат алырга мөмкин. Минемчә, бу бик актуаль аерышу. Ул кешеләр өчен аларга финанслар турында бик аңлатырга кирәк. Хәзерге заманда метрода баннерлар алар булырга булышырга мөмкин. Вакытым булганда карыйм. Бик кирәкле. Метрода алынып торса, бик уңай булыр иде. Беркайда йөрергә кирәкми. Елена Садырова Казан Кремлендә экскурсияләр үткәрә. Метродагы финанс белем мәгълүматы эшем өчен дә мөһим. Файдалы киңәшләрне башкалар белән дә уртаклашачакмын ди ул. Метрода бит кичкенәләр дә йөри, олылар да йөри, яшьләр дә йөри. Мәсәлән, менә олы яшьтәге кеше күп кенә кеше компьютерны белми, күп кенә кеше интернетка керә белми. Ә метродага утырган кеше шул мәгълүматны укый икән, димәк, белем өстәле. Мин шулай дип уйлыйм. Финанс сорауларда мин дә ничек дип әйтәм, әзрәк йөзеп йөрим. Миңа да ул мәгълүмат бик кирәкле, бик кызыклы була кайбер вакытта. 2022 Татарстанда цифрлаштыру елы. Аның барышында халыкны интернет шелтәрендәге алданулардан саклап калуга аерым игътибар бирелә. Казанның җирасты юлындагы проект Метроэлектротранс һәм Үзәк банк ярдәме белән 2нче ел рәттән тормышка ашырыла. Пассажиры, даже покинув метро, бер станциyaдан икенчесенә кадәр барып җиткәнче күп төрле яңалык белеп була. Ләкин метродан чыктым да укыганны оныттым түгел. Пассажирлар плакатларда язылган киңәшләрне көндәлек тормышта кулланырга тиеш. 14 сентябрьдән Үзәк банк финанс белем буенча онлайн дәресләрдә оештыра. Проводит серию онлайн-уроков. Финанс белеме поезда авиатөзелеш тукталышыннан именлеккә кадәр киләсе елның февраленә кадәр йөриячәк. Әдилә Закирова, Владимир Гурьянов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова Луганск һәм Донецк халык республикаларына гуманитар ярдәм җыярга булышкан волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырды. Алар 2 атна дәвамында мәктәп кирәк-яраклары җыйган. Бердәм Россия волонтерлары республикада пандемия чорында да зур ярдәм күрсәтте. Алар моның чын йөрәктән башкара дип белдерде Татьяна Ларионова. Мәктәпкә әзерләргә булыш акциясендә дә актив катнаштылар. Мондый актив яшьләр өчен Россиянең югары бүләген булдырырга кирәк ди ул.
Опас районында да яңа җәмәгать мунчасы ачтылар. Район үзәгендә күп фатирлы йортларда яшәүчеләр шактый, аларның үз мунчасы юк. Шуңа күрә гомуми мунчага ихтыяҗ бик зур була. Халык соравы буенча аны республика акчасы хисабына төзиләр. Бина 14 миллион сумга төшә. Юыну, чабыну һәм ял итү өчен аерым бүлмәләр дә каралган. Чишенү бүлмәсе, шәхси әйберләрне саклау өчен кабинкалар да бар. Җәмәгать мунчасы ир-атлар өчен җомга, хатын-кызлар өчен шимбә көнне эшләячәк. Алексеевский районының Биләр мәктәбендә Украинада һәлак булган хәрби табиб Сергей Кузнецовка истәлек тактасы ачылды. Ул бирдә укыган, мәктәпне 2000 елда тәмамлый. Медицина белеме алганнан соң контракт буенча Мәскәүдә хезмәт иткән. Махсус хәрби операция башлангач Украинага җибәрәләр. Ул 25 февральдә яраланган солдатларны коткарган вакытта һәлак була. Сергей Кузнецов батырлык ордены кавалеры, истәлек тактасын ачуда табибның әнисе, хатыны, балалары, хезмәттәшләре, республика һәм район җитәкчелеге катнашты. Его подвиг – это пример мужества, стойкости для всех нас. Аның батырлыгы барыбыз өчен дә үрнәк. Безнең бурычыбыз геройларны белү, аларны онытмау. Сергей Кузнецов үз гомерен биреп, башкаларны саклап калды. Яралануына карамастан, ул хезмәттәш егетләренә ярдәм күрсәткән. Аның батырлыгы туган илне саклауның бөек үрнәге. Татарстан китап нәшрияты Мәскәүдә узучы халыкара китап ярминкәсендә катнаша. Ул бүген ачылды, быел 35-нче тапкыр үткәрелә. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Беларусь, Германия, Иран, Казакстан, Кытайдан да килгән 300дән артык нәшрият үз басмаларын тәкъдим итә. Яңа китаплар белән таныштырудан тыш, авторлар белән очрашулар, фикер алышулар да бар. Татарстан китап нәшрияты халыкара ярминкәгә тарихи китаплар, өлкәннәр һәм балалар әдәбияты, укыту әсбаплары, фәнни популяр китаплар алып килгән. Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Хади Такташ һәм башка классик язучыларның, яшь авторларның әсәрләре, балалар энциклопедиясе, нәниләр өчен аудио модульле картон басмалар. Идел буе халыклары мифологиясе дә бар. Шулай ук безнең милләтнең аш-су осталыгына, гаилә традицияләренә, татар халык иҗатына багышланган китаплар һәм төрле сүзлекләр дә тәкъдим ителә. Бүген Казанда атларга багышланган күргәзмә ачылды. Ул татар аргамагы дип атала. Максим Горький һәм Федор Шаляпин музеенда урын алган. Күргәзмәдә Татарстан һәм Россиянең 40лап рәссамы үз эшен тәкъдим итә. Атларның холкын, дуаманлыгын, җитезлеген һәркем үзенчә сүрәтли. Бу күргәзмәне оештыручы рәссам түгел, үзе күпләп атлар асраучы Лениногорский фермеры. Сәнгать әсәрләрен туплап, ул халыкка нинди фикер җиткергә теләгән Инзилә Хусаинова белде. Элеккеге заманнардан ук безнең халык атлар асраган, аларны эшкә җиккән, сабан туйларында катнашкан. Шуңа күрә гомергә җилдә җитез атлар татар халкының якын дуслары булганнар. Берәүләр аларга багышлап җырлар, шигырьләр язса, рәссамнар исә гаҗәеп матур картиналар иҗат итә. Төз, шидам, көчле горур рәссамнар татар атларын шулай күз аллый. Күргәзмәдә 40тан артык картина бар. Барысында да татар атлары сүрәтләнгән. Мондый рәсемнәрне бергә туплау тәкъдимен 2 ел элек үзе дә күпләп атлар асраучы Фәрит Нәбиуллин керткән. Үзенең тамырын онытмас өчен, татарда атта туган, атта яши икәнен шуны онытмас өчен менә шундый фикер килде дә, һәм инде яхшы рәссамнар шушыны зурлап, аңлап әйдәгез эшлибез дип, менә шулай итеп барлыкка килгән татар аргамагы ул безнең. Татар егете яшь сугышчы утырган өстенә агат дип атала. Менә бу картинада агатка атланган яшь сугышчы сүрәтләнгән. Безнең халыкның кыю, курку белмәс икәнлеген, чыдам атларның көнкүрештә дә, хәрби эшләрдә дә һәрвакыт ярдәмче булуларын күрсәтәсем килде ди автор. Авыл балалары һәрвакытта атлар белән үскән, ат янында үскән, ат өстендә йөридек балачактан. Шуңа күрә ул эш безгә бик таныш, бик яратып башкарабыз без аны. Бу рәсемне авторы Рафаэль Кәримуллин 8 ел иҗат иткән. Йөрәгем авырта иде. Шушы картинаны ясау ширемне оныттырды дип искә ала ул. Сәнгать әсәренә көтү дип исем биргән. Яшь биянең булында кулынын көткән мәле. Монда минем күңел хәләтем, хастаханәдә тизрәк савыгуымны көткән көннәрем чагылыш тапкан ди автор. Яздан барадырым, атларны бик яратадырым, атлар мине тоже көне буе шунда ашатып, эшертеп, суларны нитеп, и бабаларның заманасыннан күргәч,
наверное, минем алар яратулары миңа күчкәндер дип торам. Дөньяда атларның 400-дән артык тукымы бар. 4 ел элек Россия авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының дәүләт комиссиясе аргамак тукымында теркәгән. Ул инде бөтенләй юкка чыгып баручы төр булган. Әлеге күргәзмә халыкта янәдән атларга карата кызыксыну уятырга булышыр дип өметләнә оештыручылар. Шундый зур халык күңелендә уятты көч, рәссамнар күңелендә дәрт уятты. Һәм рәссамнарыбыз канатланып, Рәсәй күләмендә җыелдылар һәм менә шундый күргәзмә инде Татарстанның бик күп шәһәрләрендә булдылар. Күргәзмәне карарга килүчеләр чын татар мохитенә эләгән, биредә аларны гармун уйнап, җырлап һәм биеп каршы алалар. Берсе-берсенә ошамаган, берсе-берсен кабатламый, бер ат кебек инде, әмма алар аны һәркем үзенчә күрә. Һәркем үзенчә аша, һәркемнең үзенең иҗатын ясый. Ошамыйсы мөмкин түгел. Атлар безнең җаныбызны, тәнебезне, халкыбызны җырга, моңга кушкан. Күргәзмә 25 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Инзилә Хусаинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. 18 сентябрьдән Идел елгасы буйлап яңа маршрут ачыла. Ул Мәскәүдә башланып, Әстерханда тәмамланачак. Бөек Идел юлы дип аталган төбәкара туристлык проекты нигезендә булдырылган. Яңа маршрутның озынлыгы 2000 чакрымнан артык. 10 көн дәвам иткән су юлы сәяхәте барышында туристлар илебезнең 12 тарихи шәһәре аша узачак. Алар арасында Ярославль, Түбән Новгород, Чабаксар, Саратов бар. Яңа маршрут Татарстанның 4 истәлекле урынын, Казан, Тәтеш шәһәрләрен, Изге Болгар белән Зөя утрау шәһәрчеген үз иченә алган. Туристлар 190 кеше сыйдырышлы 4 палубалы заманча теплоходта сәяхәт итәчәк. Исегезгә төшерәбез. Бөек Идел юлы проекты 2016 елдан бирле тормышка ашырыла. Аның буенча 20 төбәкара маршрутта ачылган. В Татарстане туристы посетят. Первой точкой их захода это станет остров Град-Свияжск. Туристларның Татарстан буенча сәфәре Зөя утрау шәһәрчегеннән башлана. Бирдә алар өчен Александр Пушкинның Султан патша турында әкияте сәхнәләштереләчәк. Соңыннан кунакларга виртуаль чынбарлык күзлекләре бирелә. Зөядән Казанга барышлый алар ярдәмендә туристлар Татарстанның истәлекле урыннары белән таныша алачак. Башкалада булганнан соң сәяхәтчеләр Изге Болгар һәм Тәтешкә юл ала. Иртәгә КХЛ чемпионатының яңа сезоны башлана. Ак Барс Мәскәүдә Динамо белән уйнаячак. Бу уңайдан Рөстәм Миннеханов үзенең социаль шилтәрендә Ак Барс турында шаян видеода урнаштырды. Анда Александр Радуловны Татар шайтаны, Станислав Галиевны снайпер, Вадим Шипачевны профессор, ә клубның ветераннарын җирле авторитетлар дип атыйлар. Без сезнең белән алга Ак Барс дип язган президент. Местные авторитеты. Знаю таких. Без них ничего не получится. Команда собрана. А вы с нами? Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. 9 һәм 10 сентябрьдә Казан ярминкәсендә мусульман мәдәният күргәзмәсе, товарлар, кием, мусульман әдәбияты һәм хәләл азык-төлек, мусульман мода күрсәтмәсе, лекциялар. Менять свою жизнь к лучшему никогда не поздно. По программе «Почетный пенсионер» финансовый центр «Открытие» предлагает до 16% годовых на ваши сбережения. Кредитная кооперация в новом формате. Татарстанда 10 ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче яшьләрнең «Наше время» безнең заман иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Бар дөньяны кылычлаучы вакыйга кабаттан Казанда 18-нче Казан мусульман киносы фестивале 7-11 сентябрь Республика Сәүдә үзәге Синема 5 кинотеатры. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Шимбә безне салкын һава белән каршы алачак. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы 16 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яр-Чаллы, Алабугада аязучан болытлы һава 16 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗи, Менделеевскида шулай ук болытлы уртача 16 градус.
Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава 14 градус җылы. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә температура 16 градуска кадәр төшәчәк. Чистай, Нурлат, Мамадышта аязучан болытлы һава уртача 16 градус җылы. Сентябрь һава торышының климат нормасыннан югарырак булачак дип фаразлана. Көз җылы һәм уңайлы һава торышын бүләк итәр дип өметләнәбез. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, температура 16 градуска кадәр төшәчәк. Җил көнбатыштан. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмач адымлылыгы 54%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз.